Республика мәктәпләрендә укучыларны кайнар аш белән тәэмин итү контрольдә тотыла. Буа шәһәр мәктәпләрендә белем алучылар ашханәләрдә тәмсез ризык булуы турында район башлыгы Ранис Камардиновка мөрәҗәгать иткәннәр. Шуңа бәйле рәвештә мәктәпләрдә чираттан тыш тикшерүләр узды. Көн кадагындагы тема буенча түгәрәк өстәл янында фикер алыштылар. Бәрәңге буламыгы, балык кәтлите һәм кәбестә салаты. Дегустация өстәлендә өлкән сыйныф укучыларының гадәти менюсы. Бүген буа укучыларының ризыгыннан район башлыгы Ранис Камардинов та авыз итте. Мулланур Вахитов исемендәге гимназиядә бүгенге көндә 370-кә якын бала белем ала. Аларга нибары 2 пешекче ашарга әзерләй. Күпчелек продуктлар ярым фабрикатлар, ягъни ярым әзер рәвештә килә. Соңгы елларда безнең Казаннан турдан-туры полуфабрикатларны китерәләр. Башта инде безнең департамент питания дип аталды ишмабыз, АБК Payment дип атала. Менә алар китергән ризыкларыбыз безнең инде тикшерелгән. Аларның витаминнары җитәрлек, бөтенесе тулысынча. Шуңа күрә без аларга тулы ышаныч белән үзебездә аларны тулысынча технологик карта буенча эшләп балаларыбызга тәкъдим итәбез. Балаларыбызның бик күбесе яратып ашыйлар. 2019 елдан башлап районның барлык мәктәпләрен һәм балалар бакчаларын азык-төлек продуктлары белән АБК Payment оешмасы тәэмин итә. Азык-төлек белән йөк машиналары мәктәпләргә атнага берничә тапкыр килә. Питание щадящее, конечно, детям не всегда нравится. Дөрес туклану булгач, һәр балага да ошап бетмәскә мөмкин. Төрле химия катнашмалар кушмаска тырышабыз. Дөрес туклану культурасын кече яшьтән үк өйрәтергә кирәк. Район мәктәпләрендә меню санпин таләпләре буенча төзелгән. Моннан тыш, 3 көн дәвамында ашамлыкларда кабатлану булмаска тиеш. Сүз уңаеннан мәктәптә төшке аш башлангыч сыйныфларда көнгә якынча 52 сумга, өлкән сыйныфларда 42 сумга төшә. Более часто сейчас мы начнем приглашать наших родителей. Ата-аналарны мәктәп ашханәләренә ешрак чакыра башлаячакбыз. Алар балаларының ничек туклануын күрергә тиеш дип саныйм. Шулай итеп, алар белән тыгыз элемтәдә булачакбыз. Моннан тыш түгәрәк өстәл кысаларында буа мәктәпләре пешекчеләре өчен мастер-класс үткәрү турында карар кабул ителде. 2 атнадан соң районга АБК Payment-тан профессионал киләчәк. Белгечләр ашларның тәм сыйфаты нигездә әзерләүнең дөрестлегенә бәйле булырга мөмкин дип саный. Алсу Сәмигуллина, Айрат Насруллов, Татарстан яңалыклары.